Пакстанның төньяк көнбатышындагы Пешаварда сикх мәхәлләсе вәкилләре кибет тотучының үтерелүенә ризасызлык белдереп чыкты. Үзе дә сикх булган кибет хуҗасы иртән хаштан Гари базарына эшенә килгәч атып үтерелгән. Әлеге һөҗүмнең кибетне таглау максатыннан яки ислам сугышчыларының мөселман булмаганнарга һөҗүмнәрнең чираттагысы булып булмавы билгесез. Казакъстан башкаласында өйләреннән куылган 5 хатын-кыз ачлык тота. Бу кешеләр хөкүмәт өчен кирәкле дип саналган җирләрдә торган өйләреннән куылган. Соңыннан андый җирләрдә бай эшкуарлар яки хөкүмәт рәсмиләренә йортлар төзелә. Ачлык игълан итүчеләр хакимиятләрдән моның өчен компенсация таләп итә. У нас без еды, но воду будем потреблять. Мәскәүдә 2012 елда сазлык мәйданында тәртипсезлекләр оештыруда гаепләнеп хөкем карары көткән Алексей Гаскаров Бутырка төрмәсендә Анна Карповага өйләнде. Моның өчен аларга мәхкәмә рөхсәте кирәк иде. 1 елдан артык төрмәдә утырган Гаскаровка хөкем карары 18 август көтелә. Жаль, конечно, что у нас такая полиция и такое государство. Босния-Херцеговинада яуган каты яңгырлар нәтиҗәсендә шәһәр авылларны су басты. Босния үзәгендәге Градача шәһәре халкы быел инде 4нче тапкыр су баса дип сөйли. 30 гаиләнең йортлары, хуҗалыклары, бакчалары һәм юллар су астында калды.